Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve Алексеевский үзәгендә яңа мәчет төзеләм. Ул Әлфәт дип аталачак һәм райондагы 13-нче, Алексеевскийның үзендә икенче мәчет булачак. 2020 елда төзи башлаганнар. Хәзер диварлары салынган, манарасын җыялар, эчке төзекләндерү эшләренә әле тотынмаганнар. Ул тулысынча хәйрия акчасына төзеләм. Kaynatabız, bana jir alıp, kiçkine gine bulsa da meşit tüzüde ul iminni ul niyetlep, ul anı başkarıp çıkan işlep. Birinci imam buldu, hazret buldu olmanda. Mine şunun nesil işin devam edip, anın ulları hem unukları biz bütünümüz derrev şunu tüzüyüz. Бу эшне Суниевлар башлап бирә. Алар эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Бабалары эшен дәвам итмәкче булганнар. Şuşu gailege isenlik tilep. Şuşu meşitinin ilgiriğin tilep. Şuşu meşitte her vakitte da halk dolu bulup, şuşu dolu bulup, Allahu Teala'ya ibadet kılıp, dua kılıp, tüzücülerge ibadet kılıp. Bunday meşit Tataristan'da yok. Алексеевск районында 12 мәчет бар. Якшәмбе мәктәпләрдә актив эшләп киләм. Аларда 100гә якын кеше дини белем ала. Шунысы да аерым игътибарга лаек. Биредә һәр мәктәп һәм балалар бакчасы хәләл ризык белән тәэмин ителә. Алексеевскийда диния нәзарәтенең аксакаллар шурасы утырышы уздым. Анда барлык районнардан дин әһелләре катнаша. Яшь буынга тәрбия бирү, милли мөхитне саклап калу турында сөйләштеләр. Моның нәтиҗәле юлы дин аша диләр. Bizning bu ishlarimiz amalda o'tgan bu ishlarga almashadi. Ya'ni sizning boshqa aytganlaringiz Tatar din bilan, Tatar millati bilan, Tatar ruhulari ishgan xalq. Хәләл продукция сыйфатына да тукталдылар. Утырыш резолюциясына аны тикшерү тәкъдиме кертелде. Җитештерүчеләр шәригать кануннарын тулысынча үтәргә тиеш дип белгечләр. Алар әйтүенчә, хәләл ризыкны киң кулланылышка кертүдә кыенлыклар бар. Тендер буенча сайлап алынган ит сатучыларның күбесе диннән ерак. Бу эшкә бизнес итеп кенә карыйлар. Шуның ошаган ризыгы белән күп нәрсә бәйле, хәтта гыйбадәтебез дә шулай динебездә. 2022 елдагы эшчәнлеккә нәтиҗәдә ясадылар. Төп игътибар өлешчә мобилизация буенча чакырылган мөселманнарга бирелгән. Ир-егетләр әзерлек узган Казан экспо мәйданчыгында танк полигонында намаз бүлмәләре ачыла. Анда хәләл ризыклар китерелә. 10 миллион сумнан артык акча җыеп хәрбиләргә кирәк-яраклар да алып җибәрәләр. Хәзер милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында барлык мәчетләрдә милли юнәлештә белем бирү һәм тәрбия эшендә көчәйтергә җыйналар. Алексеевск районыннан Рүзәл Шарипов, Роман Фенин, Яңа гасыр каналы.